Хайырлы ирте, елнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Ферма эшләйтте. Кукмара районында тагын бер заманча сөтчелек комплексы софка басты. Эшкә бирсәң чын күңел, Опас районы игенчеләре язгы кыр эшләрен тәмамлый. Саба районы халкы күп сериялы татар фильмында яратып үз ролен уйнаган. Чыгарылышыбызны һава торышынан башлыйбыз. Синоптиклар һава шартларының начарлануы турында кисәтә. Узган төндәге кебек үк бүген дә туфракта 2 градуска кадәр кырау була. Нигездә бу Татарстанның көньяк һәм көнчыгыш районнарына кагыла. Шулай ук бүгеннән республикада урманнарда янгын куркынычы зур булуы турында да кисәтү гамәлдә. Тулайым алганда көндез һава температурасы 26 градус җылы, яңгырлар вәгъдә итмиләр, ә иртәгә тагын да җылырак 29 градуска кадәр. Эшли белгән икмәк ашар ди халкыбыз. Республикада язгы чәчү эшләре тәмамлану алдында. Әйтик, Опас районында бүгенге эшләрнең 90% якыны төгәлләнде. Районның табар хуҗалыгында барлыгы 3000 гектарга якын мәйданда сөрү җирләре бар. Шуның 607 гектарында көзге культуралар чәчелгән. Хуҗалык кырларындагы чәчү барышы турында киләсе язмада. Табар хуҗалыгының 127 гектарлык кыры бу. Шүрибаш авылыннан Ленар Вафин биредә трактор ярдәмендә көнбагыш чәчә. Һәр минутның кадерен белеп эшли ул. Һәр иртәдә туган ягы кырларына ашкына. Ленар кичкенәдән хезмәт белән тәрбияләнә. Үзе әйтүенчә 15 яшеннән биредә техника арасында. Әтисе үрнәгендә бу өлкәдә эшкә өйрәнә. Опас аграр көллиятендә укып, әлеге белем йортын тәмамлагач, аның һөнәре тагын да камилләшә. Алтыда торабыз инде. Уже 7-дә баракта 7-8-гә хәтле эшлибез. Ну башта фермада инде аннары дымгатларга чыктык. Табар хуҗалыгында барлыгы 3000 гектарга якын мәйданда сөрү җирләре бар. Шуның 607 гектарында көзге культуралар чәчелгән. Бүгенге көнгә хуҗалыкта язгы кыр эшләре 70%-ка тәмам. Хезмәткәрләр сүзләренә караганда, һава шартлары киртә булмаса, эшләү өчен тоткарлыклар юк. Мөмкинлекләр җитәрлек. Хуҗалык җитәкчесе Ринат Алиуллин ул һәр чак коллектив белән уртак тел табып, аңлашып эшли. Бердәмлек, бергәлек, тырышлык, хезмәтне ярату аларның уңыш алу нәтиҗәсе. Гөлназ Вәлиева, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Опас районы. Бердәм Россия партиясы уздырган алдан тавыш бирү тәмамланды. Мондый чара киләсе сайлауларда катнашу өчен кандидатларны билгеләү өчен кирәк. Быел сентябрь аенда Республика Дәүләт Советына сайлау уза. Алдан тавыш бирү 20 майда башланып, 26-сы тәмамланды. Мәскәүдә партияның үзәк башкарма комитетында сайлаучыларның үзгәрешсезлеген гарантиялау өчен шифрлау ачкычын тоташтыру тантанасы узды. Соңыннан тавышларны санау процессын эшләтеп җибәрделәр. Башлангыч нәтиҗәләр буенча тавыш бирү лидерлары эшлегенә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, республикадагы кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская һәм Россия герое Рәсим Баксиков керде. Алдан тавыш бирүдә 200 меңләп татарстанлы катнашты. Оборона министрлыгы белән контракт төзүчеләр Татарстанда җәйнең 1-2 аенда 700 мең сум алачак. Республика рәисе Рөстәм Миңнеханов контракт буенча хезмәт итәргә карар кылган кешеләргә түләүләрне 505 мең сумга кадәр арттырырга дигән карар кабул итте. Матди ярдәмнең гомуми күләме шәһәр, муниципаль районнар һәм Татарстан предприятиеләре булып биргән акчаларны да исәпкә алып, миллион сумга кадәр җитәргә мөмкин. Әлеге чаралар Татарстан территориясендә контракт имзаларга карар кылган барлык гражданнарга да кагыла. Моннан тыш контракт төзүчеләргә республикада махсус киемнәр булдырыла. Безнең кешеләр махсус хәрби операциядә Россия дәүләте мәнфәгатьләрен, безнең суверенитет мәнфәгатьләрен яклыйлар. Без һәр вакыт үзебезнең хәрбиләргә ярдәм күрсәттек һәм алга таба да ярдәм итәрбез дип ассызыклады Рөстәм Миңнеханов. Илдә сөт җитештерү буенча Татарстан алдынгылар сафында бара. Авыл хуҗалыгы тармагының бу өлкәсендә район авылларының хезмәте бәяләп бетергесез.
7 ай элек Кукмарадагы Мәмәшир авылында тагын бер сөт комплексы эшли башлады. Бүген биредә 25 кеше эшли. Заманча сөт фермасында нинди шартлар тудырылган? Бу турыда Кукмарадагы хәбәрчебез Миләүшә Хаҗиева репортажында. Розалия Җиһаншинага бүгенге көндә 62 яшь. Ул 20 елга якын фермада эшләгән. Соңыннан күпмедер вакыт почтальон булып торган. Хәзер Розалия ханым сөт комплексында савымчы. Үзе әйтеп киткәнчә, биредә эшләү авыр түгел. Иң мөһиме чисталыкны сакларга кирәк. Бош ветеринария табибы Илнур Исхаков бу өлкәдә инде 10 елдан артык эшли. Сөт комплексына эшкә ул ачылганнан соң ук урнаша. Хәзер аның үзенең 2 ярдәмчесе дә бар. Иң беренчесе менә шу сыерларның сакланышын тәэмин итү. Аларның чирләмәвен, һәрберсен контрольдә тотып, һәрберсе ашыймы, эчәме, һәрберсен тәртип итеп. Сөт комплексында бүгенге көндә 600-гә якын сыер исәпләнә. Аларның яртысыннан артыгы савым залында. Бер тәүлек эчендә биредә 16 тонна сөт җитештерелә. Территорияның гомуми мәйданы 8 гектарны тәшкил итә. Ләкин монда теләгән һәркем дә керә алмый. Техниканы көтмибез. Шуны шлагбаум куйдык яңалап тора. Аңарсы безнең үзебезнең самодельный шлагбаум тора изакта. Бүгенге көндә әлеге территорияда төзелеш эшләре алып барыла. Киләчәктә монда тагын бер комплекс барлыкка киләчәк. Ул 600 баш мөгезле эре терлеккә исәпләнәчәк. Димәк, сөт комплексына тагын яңа эшче көчләр кирәк була. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан. Апанай мәчете каршында 2 ел элек онлайн мәдрәсә ачылган иде. Заманча белем алуның бер төре булган әлеге уку алымын өстен күрүчеләр артканнан арта бара. Укулары онлайн булса да, Коръән уку курсларын тәмамлаучыларга сертификатлар офлайн тапшырылды. Абдрахманова Гульмира. Дөньяви уку йортларынан тыш мәдрәсәдә белем алучылар өчен дә тантаналы рәвештә чыгарылыш кичәләре оештырыла. Bu мәдрәсәне без ачып җибәрдек 2 ел элек. Бүгенге көндә мәдрәсәбездә 5000-нан артык кеше укый. Һәм без сөйләбез, көннән-көн укучыларның саны арта бара. Коръәннең беренче ингән аяты сине барлыкка китергән Раббың исеме белән укы дип белем алырга чакыра. Бу хәдистән күренгәнчә динебез белем белән башлана. Үткән ел май аенда Апанай мәдрәсәсенә, онлайн мәдрәсәсенә 4нче агым төркемендәге шәкертләр җыелдык. Анда biz җыелдык 700 кеше. Һәм менә шушы 700 кешенең инде 600-ләбе шушы мәдрәсәне 1 ел буе укыды мәдрәсәдә. Ислам динендә белем алу ир-атка да, хатын-кызга да бер үк дәрәҗәдә фарыз. Әлеге тантанада Апанай мәдрәсәсе хатын-кызлар чыгарылышына сертификатлар тапшырды. Ахмедзянова Акрима, Ахмедзянова Гөлсирә. Онлайн курсларда Татарстаннан гына түгел, Россиянең төрле төбәкләреннән язылып укыйлар. Мөмкинчелек туды. Аллаһы Тәгаләдән шушы Апанай мәчеттәге уку барлыкка килеп илдә мөмкинчелек булды, телефоннан укып утырабыз. Без шул хәтлек шат. Сөенеп, бүгенге көндә бергә укыган иптәшләребез белән очрашып, фикерләр алышып, кем ничек тагын укуны камилләштерү өстендә эштә турында сөйләштек. Бөтендөнья татар конгрессының Аксакаллар шурасы рәисе Рәүф Хәсәнов фикеренчә, Казанга килеп укырга мөмкинлеге булмаучылар өчен бик уңайлы курслар. Апанай мәчете, мәдрәсәсе бик күркәмешле. Алар шундый яхшы проектлар белән эшли беләләр, яшьләр белән эшли беләләр. Аларның имамнары да галим кешеләр. Мөгаллимнәр билгеләп үтүенчә, төркемнәр татар, рус, үзбәк һәм таҗик телләрендә туплана. Монысы татар төркеме. Менә бу инде 4нче чыгарылыш, әлхәмдүлиллә. Алар менә ел дәвамында июнь аенда, сентябрь аенда, февраль аенда һәм менә май аенда яңадан җыелды. 7дән алып 70 яшь аралыгында дип оештырылган онлайн курсларны гаиләләре белән тамамлаучылар да бар. Ey Allah мәдәм, мине алмаслар инде, бәбкәләрем мәдәм. Әйдәгез әле, сез кирегез әле дип, эш кызымны да шулай аларга тәкъдим ясадым. Алар чын күңелләреннән риза булып, бабаларының шушы дәвамчылары булырга, әбиләренең
бик рәхәтләнеп риза булдылар. 2021 елда ачылган Татар онлайн мәдрәсәсе беренче баскыч булса, Апанай мәдрәсәсе каршында оештырылган онлайн курслар Коръән өйрәнүчеләр өчен тагын бер заманча гыйлем мәйданчыгы. Мөршидә Җихан, Фәрид Җәләли, Татарстан яңалыклары. Халык язучысы Мөхәммәд Мәхдиевнең «Кеше китә, җыры кала» әсәре буенча сугыш елларын чагылдырган 20 бүлектән торган фильм төшерелә. Фильмның күренешләре республикабызның Теләче, Саба, Арча районнарында бара. 20 сериядән торачак фильмның иң җаваплы, авыр саналган күренешләре Саба районы Казанчы Бигәнәй авылы зиратында тирә-якка мәгълүм булган Ишан хәзрәт каберлегендә төшерелде. Бу урын юкка гына салынмаган. Бигәнәй авылында борынгы зиратта, бу бик борынгы зират, бездә монда җәлеп итте шушы иске кабер ташлары, аннары таш дивар. Без инде искелекне әйтәбез, ләкин менә яңа әйберләрдә күп, без аларны белән капладык инде, коймалар, ниләр белән, чөнки бөтен җирдә хәзер заманча бит инде. Кая керсәң профнастил, кая керсәң заманча оградалар. Александр Долматовның бу 3нче тулыметражлы фильмы. Әлеге тема аша ул хәзерге буынга шул җирдә яшәүчеләрнең күргән авырлыкларын күрсәтергә тели. Фильмда теге менә бик шәп яки бик начар геройлар юк. Монда кешеләр генә бар. Аларның ялгышлары да бар, хаталары да бар, яхшылыклары да бик күп. Но алар менә әйтәсе килә шушы безнең әби-бабайлар, бабайларның әти-әниләре шундый авыр елларны үтеп, менә нәрсәгә дә карамастан яшәгәннәр бит инде. Фильмда республиканың төрле театрларында эшләүче артистлар катнаша. Безнең татар халкының монда жаны да, теле дә, моңы да, бөтенесе дә килеп керәчәк менә шушы кинога. Безнең белән бергә фильмда тагын авыл халкы да катнаша. Авыл картлары, алар менә мәсәлән җиназа укыйлар инде, соңгы газату кадрларында катнашалар. Фильмда гади авыл кешесе дә актерлык һөнәренә җәлеп ителгән. Башыча Теләче районы халкы бик теләп катнаша. Ә инде фильм тулысы белән киләсе елга тәкъдир ителәчәк. Фәнис Мөхәммәтов, Раилә Галәвиева, Разил Ниғмәтов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Шушы көннәрдә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе концертлар залында Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, халкыбызның яраткан җырчысы Хәмдүнә Тимергалиеваны искә алдылар. Ул милли эстраданы үстерүгә зур өлеш керткән, кабатланмас иҗади мирас калдырган җырчы. Искә алу чарасыннан чираттагы язма. Җомга дип аталган искә алу кичәсе 24 май җомга көн кич белән артистның туган көнендә оештырылды һәм ул 3 сәгатьтән артык дәвам итте. Иҗатчының иҗаты үзен һәр вакытта узып яшәргә тиеш. Шул чагында гына иҗатчы ул булган булып чыга. Безнең Хәмдүнә турында булганнарының булганы дип әйтеп була, чөнки аның иҗаты бүген дә яши. Аны без бүген сәхнәдә дә күзәтәбез, һәм сез бүген күрерсез, һәрбер җырчы аның бер генә булса да җырын җырлап үз репертуарына ала. Инде бу халыкның мәхәббәте турында сөйли. Күпме композиторлар килгән, күпме шагыйрьләр килгән, шагыйрәләр килгән. Әлбәттә, Хәмдүнә апа безнең сагынып яши торган бер легендар шәхесләребезнең берсе. Хәмдүнә Сәйдгали кызы Тимергалиева 1949 елның 24 майында Башкортстанның Бурай районы Котлыяр авылында туа. Стәрлетамак мәдәни агарту училищесының хор дирижерлык бүлеген тәмамлый. Зур профессиональ сәхнәгә чыкканчы үзешчән сәнгатьтә катнаша. Башкортстанның Бурай мәдәният сараенда Тәтешле районында мәктәптә җыр укытучысы булып эшли. 1976 елда Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә эшкә килә. Җырчының иҗат юлы сәнгать осталары Илһам Шакиров, Габдулла Рахимкулов, Эмиль Җәләлетдинов җитәкчелегендәге концерт группаларында башлана һәм гомеренең соңгы көннәренә кадәр сайлап алган юлына тугры булып кала. Ул берничә язмышка җитәрлек иҗат байлыгы калдырып дөньядан китеп барды. Ул бик уңышлы эшләде, авыр эшләде, җиңеп эшләде, батыр эшләде, җигелеп эшләде һәм үзен татар җырының бренды булырлык югарлыкка ул үзен үзе күтәрде. Хәмдүнә Тимергалиева татар халык җыр сәнгатенең, татар һәм башкорт композиторларының, шагыйрьләренең иң яхшы иҗат үрнәкләрен пропагандалый һәм халык арасында популярлаштыра. Җырчы башкаруындагы җырлар татар җыр сәнгатенең алтын фондына керде. Мен композитор буларак Хәмдүнә апа белән азакы еллардан бик
күп җырлары иҗат иттек. Ул үзенең иҗаты белән, үзенең җырлары, үзенең моңнары белән гомерлеккә эз салып калдырды. Без аның белән рәхәтләнеп бергә эшләдек. Чөнки без китап барлыкка китердек. Менә кызганычы шул, китап чыккан көнне Хәмдүн апай бакыйлыкка күчте. Китапны кулына ала алмады. Ләкин ул китапны ничек булып чыгасын, нәрсә буласын күрде. Ул нык нечкә күңелле. Менә шын мәгънәсендә олы җанлы, легендар шәхес иде. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева 2020 елның 14 сентябрендә вафат була. Казан шәһәренең Курган зиратында җирләнә. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Мәктәпләрдә соңгы кыңгырау яңгырады. Шыгарлыш сыйныфларының имтиханнар чоры башлана. Татарстан милли мәгарифе уку елын нинди нәтиҗәләр белән тәмамлый? Ике телне камил белүнең нинди өстенлекләре бар? Әлеге һәм башка сорауларга җавап бирү өчен без бүген студияга Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идарәсе җитәкчесе Илгиз Халиковны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Илгиз әфәнде. Хәерле көн. Милли мәгариф бу уку елын нинди нәтиҗәләр белән тәмамлый дигән сорау килеп баса. Иң элек. Нинди нәтиҗәләр дигәндә, минемчә без яхшы нәтиҗәләр белән агымдагы уку елын тәмамлыйбыз, чөнки безнең берничә күрсәткечләрдә уңай динамика күзәтелде. Бигрәк тә аның сөендергәне ул балаларыбызның туган телләрдән төп дәүләт имтиханын сайлау саннары. Әйтик, агымдагы уку елында безнең 4051 бала туган теленнән төп дәүләт имтихан сайладылар. Һәм инде уңышлы гына аны тапшырдылар дип әйтергә була. Үткән ел белән чагыштырганда бу 1000 артыграк, чөнки узган елда 2502 бала сайлаган иде. Агымдагы елда менә шушы 4051 баланың 3895-е менә татар телен сайлады. Һәм инде башкалар аның удмурт, чуаш, мари телләреннән сайладылар. Бу безнең өчен бик зур күрсәткеч. Мин монда инде бартик безнең муниципаль районнарга рәхмәт сүзләрен белдерәс килә, чөнки алар үзләренең юл карталары нигезендә менә шундый нәтиҗәле, яхшы, саллы эш алып бардылар. Инде бердәм республика имтиханына килгәндә агымдагы елда безнең 7 балабыз сайлады республика имтиханы татар теленнән. Узган ел белән әлбәттә чагыштырганда ул бер санга кимрәк булды. Узган ел 8 бала иде. 2 ел белән чагыштырганда гомумән бер генә бала иде. Шуңа күрә монда мин шулай уңай динамика күрәм. Бу инде минемчә теге шундый җитди җаваплы карау безнең укытучылар тарафыннан, бигрәк тә мәктәп җитәкчеләреннән һәм аеруча ата-аналар тарафыннан. Чөнки менә нәрсә сөендерә тагында агымдагы елда шушы 7 баланың аның 4-се Казан мәктәпләре балалары. Менә. Чыннан да федераль уку стандартлары нигезендә 18 елдан башлап безнең әти-әниләр үзләренең балалары өчен туган телне сайлау хокукына ия булдылар, име. Ни кызганыч, яшерен батырын түгел, кие үзебезнеке диптер инде, име. Әти-әниләрнең күпчелеге туган тел итеп рус телен сайладылар. Менә бу вазгыять ничегрәк хәзер 18 елдан башлап алсак инде, менә хәзер бүгендә әзрәк уңай якка үзгәреш бармы дип сорау. Уңай якка үзгәреш бар, чөнки без моны ниһаять шушы гаризалар язуның процентында да күрәбез. Һәм инде гомумән менә милли узаң мәсьәләсендә бу минемчә бик яхшы күрсәткеч. Башлангыч елларда, менә шул 17-18 елларда дип әйтик, дидер теге киеренкелек булды, кешеләрнең дидер уйлануларга баттылар. Миңа калса, мондан без бары тик теге милли үзаңның бер маркеры күрсәткече итеп кабул итәргә тиешбез. Әгәр дә аңлы рәвештә татар кешеләре, башка милләт вәкилләре үз телләрен аңлы рәвештә сайлыйлар икән, демәк алар бит күңелләре белән килеп җиткәннәр шуңа. Беренче елларда авыррак бу мәсьәлә булды, әмма бүгенге көндә безнең татар телен, яисә булсын ул чуаш, удмурт, мари телләрен аңлы рәвештә безнең ата-аналарыбыз гаризаларын аңлы рәвештә сайлап язалар. Бу минемчә шулай ук яхшы күрсәткеч, һәм монда әлбәттә безнең мәктәп җитәкчеләренең роле. Чөнки һәр ата-ана җыелышында менә шушы телнең әһәмияте, аның мөһимлеге, аның безгә бирелгән, менә теге ата-бабалардан килгән шундый зур мирасыбыз, байлыгыбыз итеп әйтеп биреп аңлата белү, ул бары тик шуның күрсәткече, шуның нәтиҗәсе. Аңлашу нәтиҗәсе. Аңлашу нәтиҗәсе бары тик менә шу ата-аналар белән күзгә-күз утырып сөйләшкәннән соң гына, әлбәттә безгә берничә ел шушы сөйләшләрне алып барырга туры килде. Чөнки менә ниндидер бер киеренкелек бар иде. Әмма минемчә менә яңа караш белән әйткәндә уңай динамика бар һәм алга таба менә бу саннарны без шулай ук арттыру
өстендә эшләячәкбез. Менә бу уңай динамика дәвам итсен өчен тагын нинди эшләргә, нинди гамәлләр кылырга кирәк икәнлеген күз алдайсызмы? Күз алдым, шәхсән миңа килгәндә, менә беренчесен безнең сезнең белән әйтеп киттек, иң беренче чиратта ата-аналар белән эшләргә кирәк. Ничек кенә дисәк тә, чөнки бүгенге көндә туган тел ул гаиләдән башлана, ата-анадан, ана теленнән башлана. Һәм инде ул безнең балалар бакчасыннан, мәктәптә менә шушы эшне без партик алып китәбез һәм аны тулыландырабыз. Шуңа күрә ата-аналарны әзерләргә кирәк. Алар белән сөйләшүләр алып барырга кирәк. Иренмәскә кирәк. Ярты сәгать кирәкме бер ата-анага, 1 сәгать кирәкме вакытыңны менә шуңа бирергә кирәк, сөйләшергә кирәк. Шулай ук монда телне популярлаштыру ягыннан күбрәк сөйләшергә кирәк. Мәсәлән, менә мин шактый гына ата-аналар белән аралашканда үзем дә шул фикерне җиткәргә тырышам. Бүгенге көндә татар теле бигрәк тә әлеге вазгыятьтә менә безнең илгә карата шундый башка көнбатыш илләрнең мөнәсәбәтендә безнең татар теленең төрки дөньясына керү өчен менә шундый бер яхшы ачкыч булып күренә. Чөнки балалар күрәләр, менә бер төрки телне, татар телене белеп, алар башка телләргә, башка төрки телләргә кереп китәләр иңел генә. Сез күрәсез, соңгы елларда без бигрәк тә менә яхшы икътисади юнәлештә барабыз төрки дәүләтләр белән, Урта Азия илләре белән. Менә миңа калса, бу бик яхшы стимул бүгенге көндә. Электән килгән татарга тылмаш кирәкме дигән принципка яңадан әйләнеп кайтабыз. Нәкъ шулай без инде менә ул сүзне шулай кабатларга яратабыз. Ата-аналар белән очрашуларда да, укытучылар белән дә. Соң аның уйлап карасаң, безнең илебездә урнашкан бит уникаль материкта Евразия белән Европа белән Азия кисешкән. Һәм инде безгә менә электән үзе кушкан шушы материкта, шушы төбәктә дип әйтик, үтәргә. Һәм менә бүгенге көндә ул бигрәк тә шундый ал шарт, ал максат булып тора безнең өчен. Илгиз әфәнде, менә ике телне дә мөкәммәл, камил белгән кеше буларак, менә әйтсәгез иде үзегезнең мисалыгызда. Нәрсәгә ул татар теле дип әйткән, дип уйлап ялгыш фикер йөртүче әтинәләргә сезнең җавабыгыз? Монда мин бер фәнни күзлектән генә фикерне әйтеп үтәсе килә. Узган ел без югары икътисад мәктәбенең баш мие һәм тел үзәге белән фәнни тикшерүләр уздыру юнәлешендә килешү төзедек. Һәм менә шушы килешү кысаларында безнең кызык кына менә эшчәнлекләребез башланып китте. Һәм әлеге үзәкнең тикшерүләренә анализ ясаган идем мин. Һәм менә әлеге үзәкнең тикшерүләренә килгәндә ике телдән күбрәк белгән кешеләр менә деменция, афазия кебек чирләрдән шушы чир куркынычларыннан алар азат ителә дияргә мөмкин. Чөнки баш мие, андагы теге нейрон бәйләнешләр алар күпкә яхшырак эшлиләр. Шуңа күрә менә бу яктан караганда да, әгәр дә син яшьлегеңне тагын да озынайтасың килә икән, ике яисә күбрәк телләр белергә кирәк, бигрәк тә туган телне беренче чиратта. Рәхмәт. Ихлас җаваплары өчен бик зур рәхмәт. Заман куйган сораулар тагы да булыр әле. Шуңа күрә без сезне студиядә көтеп калабыз. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт. Тиздән, ягъни 1 июньдә халыкара балаларны яклау көне. Шул уңайдан республикада бәйрәм чаралары уза. Төп вакыйгаларның берсе булып әйбәт балалар фестивале була. Ул 1 июньдә Татнефть-аренада 10 меңнән артык балаларны җыяр дип көтелә. Шулай ук Казан Кремлендә Ялкын журналы 1 тапкыр Ялкын Фест фестивале үткәрә. Әлеге чара журналның 100 еллык юбилее уңаеннан оештырыла. Бәйрәмдә журналның тарихы, анда эшләүче хезмәткәрләр белән очрашулар, төрле күңел ачу майданчыклары була. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан соң эфирне Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Хәерле көн, Эльза. Бүгенге программада ниләр көтелә? Хәерле көн, исәнмесез? Бүген без Абдуллиннар гаиләсе белән таныштырасыбыз килә. Гөлия белән Яхья Абдуллиннар балалар йортыннан 2 бала алып кайтып тәрбияләп үстергәннәр. Игә илтүче юл тапшыруын бергәләп карыйк. Инде берничә минуттан соң Хәерле көн Татарстан тапшыруын карарга онытмагыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тамам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мин нәрсәдер әйтәмен дә, җитми акыл, җилли аң, айрылсак без бирешәр, бергә 7 миллион. 7 миллион татарга әйтсәң дә бер сүз генә, ул сүз шундук әйләнәчәк 7 миллион төрлегә. 7 миллион фикер генә, 7 миллион сер генә, бер кемдә юк 7 миллион без генә. 7 бабаңны хәтерләп, сүксәң дә эткә салып, үнсез телсез була алмый 7 миллионлы халык. 7сенең берсенә дә, җитмәсә дә милли аң, берсе генә кузгалса да, ул бит 7 миллион. Барыбызны да атмаслар,
стеналарга терәп, 7 миллион татар ул, 7 миллион йөрәк. Күмәр өчен генә кирәк, ничә миллион көрәк. Типсен әле ирек теләп, 7 миллион йөрәк.